Исламия турында бер татарда сүз бар бит, сөйкемле сөяк дигән. Ул безнең театрның сөйкемле сөяге иде. Тукай язганча, сәхнәгә нур тула чыкса Гыйззәтуллина. Шул нәкъ менә Сәхибҗамаллар, Фатыйма Илскаялар йолдызлыгыннан иде. Шундый ук, хәтта аларның гомер юллары да ошаган. Ниндидер уку йортларында укымыйча теге япь-яшь килеш театрга килеп кергән, вакытта күчмә театр дип атала. 63 елында, 19 яшендә. Һәм менә инде ничә 56 ел, 57 ел шушы театрда үзен Сәнгать үзен булачак шушы театрда хезмәт итте. Ул, әлбәттә, менә артист ул бит табигый талант. Әлбәттә, төрле Мәскәүләрдә, Петербургларда укып кайтып була. Ләкин халык сине үзенеке дип кабул итмәсә, син беркайчан да олы артист була алмыйсың. Ә Исламия ханым ул безнең халык бәгыреннән өзелеп төшкән бер шәхес иде, бер байлык, хәзинә иде. Аннары аның сәхнәдә уйнау гына түгел бит әле, ул киң яклы, төрле яклы талант иде. Ул пьесалар язды, мәсәлән, Мәхәббәт чишмәсе, Син бит минем бер генә һәм башкалар һәм аның ул язган шушы пьесалар буенча куйган спектакльләргә дә халык зал тутырып йөрде. Аннары ул үзе режиссер буларак та шушы театрда үзен сынап карады. Һәм иң үзенчәлеклесе үзеннән яшьрәк безнең буын кешеләренең әсәрләрен сәхнәгә куйды. Дамир Салихов, Рәдиф Сәгъди, Рәдиф Сәгъдинең Сыннан бераз әсәре бик озак барды, хәтерлисездер. Ләбиб Леронны Буада куйды. Менә аларны ул драматург буларак сәхнәгә чыгарган остаз да. Әлбәттә, аның иҗаты турында, аның тормышы турында бик озак сөйләп булыр иде. Мин аның белән еш аралашмасам да, шактый гына без дустанә мөнәсәбәтләрдә идек. Хәтта ике планыбыз, ниятебез дә бар иде. Мәсәлән, Екатерина Икенченең Казанга килүе турында Әби патша белән, мин әйтәм, синнән дә башка, синнән дә әйбәтрәк башкаручы булмас иде дип, темперамент белән үзенең интеллектуаль потенциалы белән. Ләкин калган эшкә юлларга насыйп булмады. Ләкин очраткан чагында без Әби патшаны искә алмыйча калмый идек. Нишлисең? Кеше китә, җыры кала, әсәрләре кала, ләкин һәм эшләнмәгән эшләр дә кала. Алары, әлбәттә, бик кызганыч. Авыр туфрагың җиңел булсын, Исраил.